10 июнь көнне Мира җәмгыяте базасында хакимият башлыгы Илдар Мостафин, Башкортстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре, район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы һәм белгечләре, хуҗалык җитәкчеләре, мал азыгы хәзерләү өчен җаваплы инженерлар, зоотехниклар, крестьян-фермерлык хуҗалык башлыклары катнашлыгында терлек азыгы хәзерләү буенча семинар киңәшмә узды. Семинарның практик өлеше печән, синаж әзерләү һәм ташу буенча авыл хуҗалыгы машиналары комплексларын күрсәтүдән башланды. Яланга рәт-рәт тезелгән әзерлек сызыгына баскан техника һәм аларның эшчәнлеге белән якыннан район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рамил Мостафин таныштырды. Печән чабу процессы Чулпан үзерешле чапкычы, НТЗ-82 тракторына тагылган ЖВС-7 һәм КРМ-2-дә 1 чапкычлары тарафыннан күрсәтелде. Чабылган үләнне әйләндерү өлешен МТЗ-82 тракторына тагылган ГВР-6 һәм Италия корылмасы TCR-8 Pro күрсәтте. Әйләндереп җилләгән кипкән үләнне рулонлау хезмәтен шулай ук МТЗ-82 тракторына тагылган 3 проект 180 агрегаты башкарды. Семинарда катнашучылар синажга салу өчен яшел массаны чабуның 2 усулын Дон 680 комбайны башкаруында карады. Теоретик өлештә Башкорт дәүләт аграр университеты доценты Игорь Кузнецовның мал азыгы хәзерләүне фәнни нигезләнгән вакытлары һәм ысуллары темасына чыгышы тыңланды. Экопрод компаниясе вәкиле Илнур Вахапов терлек азыгын синаж һәм силос салганда нинди консервантлар файдаланырга шул хакта сөйләде. Роботекс компаниясе вәкиле Светлана Зарипова терлекчелек өчен инновацион роботлаштырылган техника белән таныштырды. Ахырда семинар киңәшмәгә район хакимияте башлыгы Илдар Мостафин йомгак ясады. Ул авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре алдында кыска вакыт эчендә азык әзерли башлау бурычын куйды. 1 еллык үлән чәчүне Аксымга бай, Кузаклы культура люцернага алыштыруны тәкъдим итте. Многие хозяйства, кроме люцерна, уже однорядку не сеют. Ближайший Татарстан сегодня сдает 200 тонн молока. Общий объем производимого молока 250 тонн, сегодня продают 200 тонн. Есть хозяйства, которые 30-35 тонн молока продают. Аларда, если пойти спросить, привезные содержания и кормозаготовка только из люцерны. Однорядку деген тема 3-4 года тому назад там уже все завершили. Без меня ложим козлятникны, ложим сеем однорядку каждый год. Если агрономlar белән поговорим, они, наверное, скажут, кто сколько добавил люцерна, уже переходит к люцерне зарубежных сортов. Намного выше, намного быстрее поспевает. Ильдар Фаничка сегодня тоже с утра говорил, нужно время найти, буквально на полдня съездить посмотреть. Хотя бы как там корма заготавливают, как там идет рулон в зеленом виде фасуется и синажируется. Есть такой вариант, есть вариант с люцерной. Корма заготовканы айттык, немедленно күчәйек корма заготовкага, печән и во второй очередь синажга. Комплектовать бетерәйек зерновозборочный комбайннарны, барлык мөмкинчелекләр бар.